Бар булган белемнәргә өйрәтеп булмый, әмма укытучы юлны күрсәтә ала, дип аныклады инглиз язучысы, тәнкыйтьче Ричард Олдингтон. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүгенге тапшыруда игелек турында сөйләшербез. Алдагы минутларда. Балалар өчен яңартулар, яңа уку елына ничә мәктәптә техник базаны үзгәртәчәкләр? Иң яхшы флористлар һәм мерчендайзерлар. Һөнәри осталык буенча бөтен Россия чемпионат хәрәкәтенең сайлап алу этабы ничек үтте? Халык биюе. Ни өчен танылган Россия алып баручысы татар биюен биеде? Татарстанның сәламәтлек мөмкинлекләре чикле балалар өчен мәктәпләренең яртысы яңартылды. Яңа уку елына республикада матди техник базаны яңартылган мәктәпләр саны 9% артачак. Бу хакта республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы каршындагы иҗтимагый совет утырышында сөйләделәр. Бүгенге көндә республикада үзенчәлекле балалар өчен 53 мәктәп эшли. 23-се 2019 елдан Мәгариф милли проекты буенча төзелгән. Яңа уку елына тагын 5 шундый оешма кертелер дип көтелә. Киләсе ел ахырына кадәр тагын 16. Тиздән балалар өчен үз ишекләрен Актүбә мәктәп-интернаты, 10-нчы Бөгелмә мәктәбе, 2-нче Яшел Үзән мәктәбе, 9-нчы Зәй мәктәбе һәм Болгар мәктәп-интернаты ачылачак. Добра школа проектын гамәлгә ашыруга 37 миллион сумнан артык акча юнәлтелгән. Яңа уку йортлары заманча тегү эше, технология кабинетлары, спорт заллары һәм китапханәләр белән җиһазландырылган. Иҗтимагый советта тагын нинди темаларны күтәрделәр? Эльвина Минабетдинова тулырак. Яңа уку елына бер айдан да азрак вакыт калды. Мәктәп укучылары һәм студентлар каникулларда булганда министрлыкта киләсе ярты елга нәтиҗәләр турында фикер алышалар, планнар һәм бурычлар төзиләр. Бүген бик мөһим чара. Ике иҗтимагый совет, Татарстан Республикасы иҗтимагый советы, иҗтимагый палата һәм Республика Мәгариф министрлыгы каршындагы иҗтимагый совет җыела. Бу ике мөһим совет, хәл итүче совет, халык күзе диярлек. Бүген безнең халык кушуы буенча башкарылган чараларга, гамәлләргә йомгак ясалачак. Бу мәгълүмат ел дәвамында җыелды. Халыкның ихтияҗлары, безнең республикада тормышка ашырыла торган проектлар турында халыкның фикерләре. Шулай ук бу йөкләмәләрнең никадәр үтәлгәне турында да, минемчә, бүген без нәтиҗә ясап, ачыкланган кимчелекләрне төзәтер өчен нинди чаралар күрергә кирәклеге турында карар кабул итәчәкбез. Быел беренче тапкыр мәктәп парталарына 60 меңгә якын бала утырачак. 5 ел эчендә беренче сыйныф укучылары саны 7 мең кешегә арткан. Шуңа бәйле рәвештә мәктәпләр һәм балалар бакчалары дефициты мәсьәләсе кискен күтәрелә. Аеруча проблема Казан янындагы бистәләрдә сизелә. Ләкин мәсьәләне хәл итү җиңел түгел. Бер мәктәпне төзү 2 миллиард сумга төшә. Урыннар җитмәү мәсьәләсен тулысынча хәл итү өчен шәһәргә 60 миллиард акча җитми. Бу республика башкаласының 2 еллык бюджеты. Соңгы 10 елда Казанда 14 яңа мәктәп, 5 өстәмә корпус һәм 91 балалар бакчасы төзелде. А также обновление материально-технической базы специальных образовательных организаций для детей с ОВЗ. Утырышның төп темаларының берсе спорт секцияләре һәм клублары булды. Күпчелек ата-аналар өчен балаларның өстәмә физик әзерлеге бик дулкынландыргыч булып чыкты. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы өчен формаллаштырылган максатлар һәм бурычлар турында сөйләсәк, алар әйтик бөтен Мәгариф өлкәсен диярлек үз эченә ала. Беренчедән республикабызда яшәүчеләрне мәктәпләрдә спорт секцияләре, спорт клублары оештыру мәсьәләләре бик борчый. Һәм беләсезме, бу максат һәм бурыч барлык тәкъдим ителгән максатлар арасында иң беренче урыннарны алды. Минем өчен спорт клубларын үстерү мәсьәләсе һәрвакыт бик мөһим. Минемчә, бу мәсьәлә ел саен хәл ителә, ләкин ахырга кадәр аның карары күп сорауларга бәйле. Шул исәптән балаларыбыз һәм яшьләребезнең тормыш эшчәнлегенең бу өлкәсен финанслау. Ләкин бу бурычтан тыш мәктәп директорлары билгеләгәнчә, башкасы да бар, йөрерлек өстәмә белем алуга ихтыяҗ. На мой взгляд, очень важно уделять внимание. Минемчә, бушлай өстәмә белем бирү системасын үстерүгә игътибар итү бик мөһим. Бик күп түгәрәкләр түләүле булды. Без сайланган өстәмә белем бирүне үстерүгә артык игътибар бирәбез. Шул ук вакытта шуны истә тотырга кирәк. Драма түгәрәге, фото түгәрәге бу балалар һәм бу ата-аналар арасында һәрвакыт модада булды. Ләкин бу бик күп вакыт эчендә йөрерлек булган. Бүгенгегә караганда, бүген без бу мәсьәләгә игътибар бирергә тиеш.
Шул исәптән нигез итеп IT паркларны да алып була. Хәзер яңа IT парк ачылды. IT парк ишекләре, яңа спорт комплекслары балалар өчен бушлай, арзан булса бик яхшы булыр иде. Мин андый проектларны беләм, ләкин аларның санын һәм кылачын арттырырга кирәк. Бүгенге көндә ата-аналарны тагын бер мөһим мәсьәлә балаларның стресска чыдамлыгы борчый. Киләсе елның бурычларының берсе балаларда һәм яшүсмерләрдә стресска чыдамлык формалаштыру буенча профилактик чараларны системалы рәвештә үткәрүне оештыру булачак. Кылач укучыларның ким дигәндә 80% тәшкил итәргә тиеш. Кадрлар дефициты мәсьәләсе бүген шулай ук иң актуаль мәсьәләләрнең берсе булып тора. Шуңа бәйле рәвештә ел дәвамында педагогик әзерлек юнәлешләре буенча максатчан укыту кысаларында белем алган югары белем бирү оешмаларын тәмамлаучыларның ким дигәндә 65% эшкә урнаштыруны тәэмин итү бурычы куелды. Большой вопрос кадрового дефицита, который... Бүген кызганычка каршы кайбер мәгариф оешмаларында кадрлар дефицитының зур мәсьәләсе күзәтелә. Һәм монда министрлыкның максатлары һәм бурычлары нәкъ менә яшь кадрларны ныгыту һәм яшь белгечләргә педагогик югары уку йортларын тәмамлаганнан соң мәктәпләрдә мәгариф системасында эшләү өчен ярдәм программаларын формалаштыру. Экспертлар фән мәсьәләсенә дә игътибар итми калмады. Монда шулай ук чаралар комплекслы каралган. Фән һәм технологияләр үсешенең өстенлекле мөһим юнәлешләре буенча тикшерүнеләр һәм эшләнмәләр үткәрү өчен еллык финанслау күләмен 3%-тан да ким булмаган күләмдә арттыру планлаштырыла. Шулай ук ел саен ким дигәндә 50 яшь галим хәзер бәйге премияләренә биреләчәк. Министрлык өчен максатларны һәм бурычларны ачык формалаштыру проекты республикада 2018 елдан бирле гамәлдә. Экспертлар составына тәҗрибәле укытучылар, иҗтимагый оешма вәкилләре, актив ата-аналар керә. Алар мәгариф министрлыгы өчен максатлар һәм бурычлар формалаштыралар. Затем данные цели и задачи выносятся на... Аннары әлеге максатлар һәм бурычлар Татарстан Республикасы дәүләт хезмәтләре порталы аша халык тавыш бирүенә чыгарыла. Максималь тавыш җыйган максатлар һәм бурычлар иҗтимагый советта раслана һәм министрлык тарафыннан үтәлү өчен өстенлекле була. Нет таких моментов. Бу иҗтимагый советларның эшләрендә нокта куярга кирәк булган мизгелләр юк. Чөнки тормыш дәвам итә, мәгариф системасы үсә. Ләкин шулай да бу мәгариф системасын фикерләрен исәпкә алырга кирәк булган кешеләр ясый. Яңа уку елы якынлаша. Яңа уку елында парта артына 500 меңнән артык укучы утырачак. 60 мең бала өчен беренче мәктәп кыңгырауы яңгыраячак. Татарстанда һөнәри осталык буенча бөтен Россия чемпионат хәрәкәтенең сайлап алу этабы узды. Республика илнең 15 төбәгеннән 24 катнашучыны эш компетенция буенча кабул итте. Визуаль мерчендайзинг Казан кооператив институтында флористика, сәүдә-икътисад техникумында узды. Өстәмә рәвештә 3нче компетенция оешмаларның бизнес процессларын автоматлаштыру буенча ярышларны Алабуга махсус икътисади зонасы территориясендә уздырырга карар ителде. Мондый сайлап алу турлары бөтен ил буенча уза. Һәр төбәк катнашучыларны төрле компетенцияләрдә кабул итә. Татарстанга килгән катнашучылар белән Эльвира Җамалетдинова аралашты. Анастасия Рязанова Казанга чемпионатка Башкортстаннан килде. Аның юнәлеше флористика. Анастасия чемпионатта яшүсмер чактан ук катнаша. Нәкъ менә актив катнашу аның сүзләренчә аңа киләчәк һөнәрен билгеләргә ярдәм итте. Первый конкурсный день. Бәйгенең беренче көне минем өчен җиңел үтте. Мин беренче тапкыр гына катнашмыйм. Үз юлымны башлаганда бик кечкенә идем. Чемпионат зур этәргеч күп мөмкинлекләр бирә. Чемпионат ярдәмендә мин үз һөнәремне, яраткан эшемне таптым. Ә бу Анастасия Иванова беренче тапкыр катнаша. Әмма инде шундый мөһим бурыч бөтен Россия чемпионатының сайлап алу этабында туган Татарстанны тәкъдим итү белән. Анастасия аның эшләре башка катнашучылардан аерылып тора дип уйлый. Җиңү мөмкинлеге бармы дигән сорауга бәйгече ышаныч белән әйе дип җавап бирә. Думаю, да. Әйе дип уйлыйм. Миндә генә аерма бар. Димәк, витрина формалары һәм алар барлык чәчәкләрне ничек күрсәттеләр буенча. Флористика компетенциясендә Россиянең 8 төбәгеннән барлыгы 8 катнашучы. Чәчәк композициясын җыю, витринаны бизәү күренгәнче җиңел түгел. Флористика ул сәнгать, күп нәрсәне белергә кирәк. Тез белән эшләргә, төрле техникаларның осталыгын күрсәтергә. Ләкин ташламалар юк. Яшь катнашучылар профессионаллар дәрәҗәсендә ярышалар.
Уровень участников всех достаточно достойный. Барлык катнашучылар лайыклы дәрәҗәдә, нигездә барысы да булдыралар. Кай берәүләр 80%-ка, кай берәүләр 100%-ка беренче эшне башкардылар. Беренче бирем авыр булды. Витринаны күрсәтү бик җиңел түгел, бигрәк тә өйрәнмәсәң, ләкин шулай да барысы да булдырды. Действительно, компетенция флористика. Чыннан да флористика компетенциясе бүгенге көндә барлык башка һөнәрләр арасында иң популяр булып тора. Без урта махсус уку йортлары белгечләре һәм нәкъ менә флорист һөнәрен әзерлибез. Шуңа күрә булачак белгечләр өчен бу һөнәри сынау ул беренче чиратта алар өчен киләчәк һөнәргә көрү булып тора. Илнең 15 төбәгеннән 24 катнашучы, эш компетенция, флористика һәм визуал мерчендайзинг. Татарстан Республикасы һөнәри осталык буенча чемпионатның сайлап алу төбәк ара этабын үткән 25 төбәкнең берсе булды. Чемпионат кунаклары сүзләренчә республика башкаласы үткәрүне бик яхшы эш итте. Казань мне очень нравится, это очень красиво. Казан миңа бик ошый. Бу бик матур, чиста шәһәр. Миңа монда ничек оештырылганы, яхшы яшәү шартлары, ярышлар уза торган матур урыннары, бик дус кешеләр ошый. Гомумән, Казанда үзеңне һәрвакыт өйдә кебек хис итәсең. Очень благодарны, что все-таки... Татарстан Республикасының мондый җаваплылыкны шул исәптән җиңел түгел финанс яктан да үз өстенә алуына бик рәхмәтле. Үзләрендә шул кадәр күп төрле төбәкләрне, шул кадәр талантлы бәйгечеләрне кабул итү бурычы, алар үзләренең барлык осталыкларын күрсәтсеннәр өчен. Мәйданчыкларны әзерләү һәм үткәрү белән Татарстанның һөнәри компетенцияләрен үстерү үзәге шөгыльләнде. Катнашучыларны республиканың әйдәп баручы белгечләре бәяләде. Алар арасында укытучылар да, индустриаль экспертлар да. Демәк, катнашучылар өчен потенциаль эш бирүчеләр. Фактически, наша задача, задача любого региона, когда мы говорим о соревнованиях в той или иной специальности. Чынлыкта безнең бурыч барлык төбәкнең бурычы. Ярышлар турында сөйләгәндә, теге яки бу белгечлектә, компетенциядә кешеләр максималь рәвештә заманча оешма яки эш урынының нинди булуына шумдыру өчен кичкенә завод, кичкенә ресторанны җитештерүне, флористик салонны кибетне булдыру. Беренче бурыч эш урыны хезмәтне саклауның заманча таләпләренә, заманча инфраструктура урыннарына туры китереп төзү. Демәк, заманча җиһазлар, чыгым материаллары торсын өчен бу беренче бирем ул катнашучылар бәйге биремнәрен максималь реаль шартларда үтәсен өчен тора. Чөнки киләсе этапта, финалда аларга бу өлкәдә инде берничә ел эшләгән профессионаллар белән ярышырга туры киләчәк. Икенчесе, әлбәттә, безнең бурыч һәр төбәкнең кунакчылыгын максималь күрсәтү. Татарстан өчен дә бу аеруча күңелле миссия. Без барлык килгән төбәк вәкилләренең үзләрен өйдә кебек хис итүләрен булдырырга тырышабыз. Һөнәри осталык буенча профессионаллар чемпионатының сайлап алу этабы Россиядә 12 июньнән 5 августка кадәр илнең 25 субъектында 250 якын компетенция буенча узды. Барлык 89 төбәк катнашты. Татарстан катнашучылары флористика һәм визуал мерчендайзинг компетенциялары буенча Россия чемпионнары булып беренче урынны алдылар. Финал этабын көтәргә калды. Ул ноябрьдә Санкт-Петербург шәһәрендә узачак. Россиянең танылган алып баручысы һәм блогеры Камал театры янында татар биюен бийде. Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман белә. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар аның кызыклы тәнәфес рубрикасында. Исәнмесез, каһарман булып тумыйлар, тормыш үзе синнән каһарман ясый диләр. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе андыйлар хакында да без шулай ук сөйлибез. Казан тәрбиячесе Россияны яуларга җыена. Сүз Киров районының 101-нче балалар бакчасы тәрбиячесе Юлия Токмакова хакында. Ул тиздән ел тәрбиячесе 2023 бөтен Россия конкурсында Казан шәһәрен тәкъдим итәчәк. Балалар белән бер дулкында ничек булырга һәм заманча тәрбияче кем икәнлеге турында да Юлия Токмакова бик яхшы белә икән. Бөтен Россия конкурсында уңышлар аңа. Казанга килсәң, биергә кирәк. Кем белә, бәлки бу яңа трендка әверелер. Ник дигәндә, популяр блогерлар бу эшне инде башлап та җибәрде. Казанда тревел шоу төшергәндә Регина Тодоренко рәхәтләнеп татар халык биюен башкарды. Камал театры мәйданына җыелган халык аны алкышларга күмә. Оста бии, сез дә карап китегез. Бу атнамда шундый интернет яңалыклары алып килде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Әгәр дә сез кайсы да белемнәргә ия булсагыз, аларны башкаларга таратыгыз, дип әйткән инглиз тарихчысы, дин белгече, язучы Томас Фуллер. Исән сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.